Tatar kızı, dağ yıldızı, jıyılmasın milli bize. O bilimli, dıyna, zire, biz bulganda yaşa millet. Әлеге шигырь юлларын яңгыратканда Сөмбел Талипова Татар кызы гүзәлем бәйгесендә җиңүче буласын уйламагандыр да. Татарстанда милли традициялар һәм гореф-гадәтләр елына багышлап уздырылган бу бәйгедә катнашкан кызларның җидесе дә әлеге исемгә лаек булырлык иде. Алар үзләре белән таныштырдылар, гаилә традицияларын, иҗади сәләтләрен, аш-суга осталыкларын күрсәттеләр. Әйдәгез алар белән якыннан танышыйк. Мин Хәмзин Мәрьям Азамат кызы. Азнакай политехника техникумының бухгалтерия факультетында белем алам. Бу бәйгедә инде 2нче ел катнашам. Бик аз вакыт әзерләндем, әйме әлдә ярый, әйме янда мине һәр вакытта поддерживать итте, әйме янда Кемнәр? туганнар бар. Талипова Сөмбел Рамисовна, мин укыйм 5нче мәктәптә Азнакай шәһәрендә. Монда үстем, монда тудым. Бу мондый конкурсларда беренче тапкыр катнашам. Бәлки республикадагы конкурсларда катнашканым бар. Бай үзең нинди җырлыйсыңмы, бейсеңме? Мин үзем шигырьләр сөйлим, бәлки кирәк булса шигырь дә сөйлим, җырлыйм да, биим дә. 9нчы класстан соң Казанга училищега китәргә җыенам, режиссерга. Кәкрил авылы кызы Мустафина Инзилә булам. Миңа 20 яшь һәм мин хәзерге вакытта Әлмәт музыка көллиятенең 3нче курсында белем алам. Үзем мин җырларга, биергә бик яратам, ләкин үземнең тормышымны киләчәктә театр белән бәйлисем килә. Мин Фаттахова Азалия Альберт кызы. Альбагыш авылында 10нчы сыйныфта укыйм. Үзем белән бәлеш пешереп алып килдем. Бик эшләргә яратам. Үй эшләрен һәм дә башка эшләрне. Мин Абдукаримова Нәргизә Абдул кызы. Мин Шалпы урта мәктәбенең 9нчы сыйныфында белем алам. Бу конкурста мин беренче тапкыр катнашам. Сәнгать мәктәбенең фортепиано классына йөрим, 7 классны бетерәм. Хафизова Азалия Азат кызы. Шалпы авылында 9нчы сыйныфта белем алам. Җыр белән биюгә бик гашыйкмын. Мин үзем артистка булырга телим. Минем исемем Назаров Сабина Җәмил кызы. Берне бетергәч, Казан шәһәренә КФУ колледжына педагогическийга барырга уйлыйм. Инде укытучы, музыка дип инде уйлыйм, үзем җырлыйм, биим. Кызларның чыгышын мәртәбәле жюри бәяләде, җанатарлар көч биреп торды. Һәрбер сыныклап әзерләнгән матурлык ягыннан да, сәләт ягыннан да бер-берсенә тиң иде. Шулай да бәйге булып кала һәм Татар кызы гүзәлем титулына Сөмбел Талипова лаек булды. Калган конкурсантлар да төрле номинациялар буенча бүләкләнде.